Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Бүген Аднаның иң матур, иң кадерле җомга иртәсендә сезнең белән эфирдә мин Миңназым Сәфәров булырмын. Иң элек безгә изге көн саналган 16 декабрьнең дөньяда нинди вакыйгаларга туры килүе турында танышып китик. Көч бирү, тормыш дәрте өстәү икән. Кечкенә генә җиңүләрендә кеше тормышын үзгәртергә сәләтле икәнен искә төшеп торырга тиеш ул көн. Бүген Төрки туганнарыбыз, Казакстанда яшәүчеләрнең дәүләт мөстәкыйльлеге игълан ителгән тарихи көннәре. 1991 елда таркалып беткән СССР илләренең соңгысы буларак Казакстан да үзенең бәйсезлеге турында белдерә. Теле утваренной без улыбы саранов, матур, так ямле без тише белеме. Я бүгін яңа бүтін жеге қойылған, яңаны қысваға бала вайда зеуқан. Кuyana хемайва куна буп келгенлер, сукмайва кызлар ватын кем келгенлер. Әйе, тормышта бәхет белән бәхетсезлек тә, уңыш белән уңышсызлык та, мәхәббәт белән нәфрәт тә, ак белән кара шикелле үк янәшә йөриләр. Без бүген моңа күндек кенә түгел, бу төшенчәләрне буташтыра да башлады бугай инде. Әле кичә генә ярамый тамгасы салынган сыйфатларны, рухи кыйммәтләрне хәзер күпләребез һич тә уңайсызланмыйча алга сөрә, башкалар алдында булдыклык итеп күрсәтә. Безнең һәрвакыт яктылыкка, нурга илтүче Камал театрыбыз әнә шундый проблеманы алга сөреп, яңа ел алдыннан безне уйландыра, борчуга сала торган премия әзерләгән. Халык язучысы Әмирхан ага Енекинең Рәшә повестен сәхнәләштергән. Ни өчен Рәшә? Моннан ярты гасырдан артык элек язылган әсәргә алынуының яшь һәм талантлы режиссерыбыз Айдар Жаббаров ничек аңлата? Әйдәгез бу сорауга без аның үзенә биреп карыйк. Беренче укыганнан ук ничектер бик төп геройның психологик уйлаулары кызыксындырды. Һәм бүгенге көндәге шундый кешеләр барлыгын беләм. Шуңа күрә шул спектакльне шуңа кызык куюга. Нинди алымнар аша тамашачы шул элекке булган фикерләрне җиткермәкче буласыз? Алымнарны тамашачы үзе килгәч күрер, ләкин тырыштык артистлар белән, артистлар аша җиткерербез дип уйлап калабыз инде. Менә шундый җавап. Biz bugün spektaklda катнашучы артистларыбызның икесен, Татарстанның халык артисты Әсхат Хисмәтовны һәм Татарстанның ат казанган артисты Гүзәл Шакировны студиягә чакырдык. Хәерле көн, Әсхат абый, хәерле көн, Гүзәл ханым. Хәерле көн. Хәерле җомга көннәре белән. Амин, шулай булсын. Шундый тыгыз вакытта, вакыт тауып студиягә килү өчен беренчедән рәхмәт. Икенчедән шуннан да Камал театры безнең әле яңа гына сезнең катнашуыгыз, сезнең катнашта бөтен труппа катнашында диярлек мөхаҗирләр спектакльне чыгарып, безне уйланырга мәҗбүр иткән иде инде. Менә тагын шундый премьера көтелә. Тукай әйтмешли, дәрсе гыйбрәттер булырмы? Шулай була торгандыр инде. Театр бит инде ул менә минем әнием мәрхүмә Үзе җырларга да ярата, спектакльне бик яратып калый. Һәм әйтә торган иде. Әни нәрсәсе бар белән аерылып җыр бит инде тегез. Мин җырлавын үзем дә йырлыйм. Ә менә бу спектакльгә баргач мин аннан үземә гыйбрәт алып кайтам дия торган иде. Шуңа күрә безнең спектакль халыкка гыйбрәт өчен, уйландырыр өчен эшләнә торган әйбер. Менә бу Рәшәгә кайтсак, заманында моннан 62 елда язылган, 62 елда басылып чыккан Тресрәгә. Хайран әлегә Әмирхан агага социалистик реализм кысаларыннан чыгасыз, совет сәүдә системасында эшләүче кешеләрнең тапшырасы дәрәҗәсен төшерәсез дип хайран әлегә, ләкин басылып чыга һәм бүген дә яши кызганча каршы дип әйтмибез инде, бәхеткә каршы дип әйтәбез инде. Шуннан да 60 ел үткәннән соң шундый әсәргә кирдән кайту, шундый әсәрдәге проблеманы күтәрү ничек сезнең күздән караганда? Яңадан без артка таба шигенә башладык мәллә? Без артка шигенмәбездер, алга барабыздыр. Без бит әйтеп торам, гыйбрәт алырга кирәк. Элек тә булган шушындый әйбер. Хәзер дә бар ул. Әгәр дә уйлап карасак, хәзер инде башкачарак, нәгә андагыча түгел. Әз генә башкачарак үзгәргән, ләкин ул әйберләр хәзер дә бүгенге көндә дә бар.
Ул бар гына түгел, Асат әфәнде. Миңа калса, ул бүген норма. Менә үзең әйтәсең. Элек biz аны курка гына менә шул ягы бар инде, теге ягы бар инде дип сөйләгән әйберләр бүген әйткәнемчә мактанып әйтә торганнан, вот булдырабыз. Менә ул булдыкланнан була торган дип әйтәбез, әйме? Кыскасы, зөфәрләр бүген атлаган сайын, әйме? Ансы да бар. Монда бит инде зөфәр, китсәк, зөфәр бит инде монда төп героебыз бар. Төп героебыз, яшь артистыбыз уни исән-сау уйнап чыгарган насыйп итсен. Ләкин бит ул үзе теләп калмаган, аны кимдер калдырган. Шундый ук әсәр әйтик, менә 41-нче елның арбалы хатыннары Зәки абый Зәйнуллин. Анда да бер җегет китә армиягә. Врачлар күрә, моны да яхшы кеше. Моны алалар да калалар. Тегендә иптәшләре сугышта халак булалар. Бу рәхәтләнеп шушында медчәнчәстә хезмәт итә. Рәхәтләнеп кайта, рәхәтләнеп яши. Аны алып калалар. Монда да Зөфәргә кимдер алып калган, саклыйлар моны. Зөфәр тегеләргә ярдәм итә. Үзенә нитми, кимсетми әлбәттә. Менә шундый хәл нишәтәсең? Ну, ансы бардыр. Әлбәттә, кемдер бөтен кеше сугышта катнашырга яки анда ятып калырга дигән сүз түгел, ләкин аның рухи сыйфатлары турында сүз бара. Рухи сыйфатлар. Менә ул бит яраклашкан, әйме? Ул менә үзенә кирәк вакытта гына Рәшидәне файдалана, әйме? Рәшидә бу әйберләрне бүген булса, бүгенге Рәшидәләр рәхәтләнеп риза булырлар иде. Шулаймы? Гүзәл ханым, ничек авыр булмадымы бу рольгә керү? Бу роль Беренчедән минем өчен аерым урын алып тора минем йөрәгемдә. Чөнки бу Рәшидә ул тулысынча үзенең табигаты белән, нечкә күңеллелеге белән, нәфислеге белән, бөтен тормышка карашлары белән миңа якын. Рәшидәне мин аңлыйм, хатын-кыз буларак та аңлыйм. Әлбәттә, Рәшидә ул аны шундый Әмирхан абый язган, шундый бөтен хатын-кызда була торган матур сыйфатлар биргән ул Рәшидәгә. Әле аңа карамастан, ул әле Рәшидә татар артисткасы. Шушы авыр заманада солдатларга сугышка барып, концертлар, спектакльләр куйганнар, аш килеш, ялангач килеш. Шуңа күрә менә Рәшидә ул аерым урын алып тора минем өчен күңелемдә. Мин аны шундый рәхәтләнеп, бирелеп репетицияләрдә вакытта сәхнәгә чыккач, менә аны тагы да ничектер тәмен белеп уйныйм, шулай итеп. Шуңа күрә Рәшидәне мин аңлыйм, аның бөтен карашлары белән бөтен тормышка ничектер Зөфәрне яратуында барысын да аңлыйм. Siz anlıyorsunuz, siz artık anlarga tiyişin. Emine okuyuşu nişek anlar iken, emine ankoyuşunun çünkü bugün şunday bir buğun terbiyelendi. Emine siz kilişesidir olarak buğun kişisi olarak, değil mi? Şunday bir buğun barlığa kildi. Etemiş, ol bulduklılık, bütün kişi sefer bulga tiyişti bu yıllar bugün. Değil mi? New Dutch mene bugün ettik bitel. Bugün bişaralarken, yani şu bulduksızlarken iken, ne diyor? Kalıgara. Bulduksızlar retene kriterler mene sefer şekilde bulmayan kişilerine. Mene okuyuşuğa, tınlavuşuğa adresirege, tamaşaşığa nişek jitirmeyken bu. Siz hani Tırmış күзлегеннән карап үзгәрттегез мәзрәк кенә шул хәлдә калдымы? Ничек укыды режиссер моның бу әсәрне? Беренчедән бу тема актуаль булгач, бүгенге көндә дә ничек бар шулай калдырдык, чөнки ул электә шул кешеләр булган, Зөфәрләр, Рәшидәләр, бүгенге көндә дә шул Зөфәрләр, Рәшидәләр бар. Шуңа күрә менә Әсхат абый әйтеп үткәнчә, гыйбрәт өчен күбрәк, менә кеше күреп, үзенә ниндидер гыйбрәт алсын иде. Менә шундыйрак. Әсхат абый, менә сез тормышта күбрәк күргән кеше, үзегә караганда, үзен сезнең балагыз дәрәҗәсендә кеше, ул икенче буын, шуннан да. Аның алай дип әйтергә дә хакы бар. Менә сез ничек дип саныйсыз? Шундый бер буын үсте. Ул буын siz bilgen kıymetlerini sanlıyımı, ol kıymetler üzgerdi mi, siz anlaşın barışılasızmı, sizin fikrinizi bilesim kilemenim. Nanda hazır elle koya kirip gitar biz indi de. Lakin benim balay gına deyip aytasım kile. Eye üzgerdi ol. Mene bugünkü siyaset bile qarasang, mene nersegenedir başlandı, kelip çıktı şuşunday bir. Bizim şaktigina kişilerimiz, neyde, sangatda da zor yer tutkan kişilerimiz elle koya gitti de vardı. Dünya bolgaç, türlü hal bola. Nişep sen mınday motorgana yaşadın da hazır kitip bardın. Mına mınsa meni kanışı jaratmaslar, nişe balay aytasın Askat derler. Sizin fikriniz, Menin fikir kimdir kilişmeydir. Abitin şol tuğan elinde yaşagaş. Bir kayda gitmegen, mına menim әтием qaytkan, soğuştan jaralanıp. Hamdi şunda neyde trimper boyunda yatam, ayga qaradım da ayttim dey, Allah Teala'm, meni isen sağ şuшы neyden шығарып ilime qaytar alsan, bir koyada gitmez sizin rahatlanıp şol
илемдәгенә яшәрим дип әйткән. Хәмәти бер кая да бармады. Гомер буе колхозчы, механизатор булды. Ачлы туклы яшәгәнен барыбер ел белән бергә әйтә торган. Улым без ди аш ялангач яшәдек, ләкин сездән күңелле яшәдек ди. Хәзердә без дә әйтергә тиешбез инде. Без улым матур яшәдек, ләкин без сезнең кебек алай нитмәгән идек, без аралашып яшәдек дип әйтә. Мин үз малаема да әйтәм шундый. Менә барыбер бәйләнеп бара инде ул берсенә берсе. Шуңа күрә бу тема актуаль. Мин Айдарга рәхмәт әйтәм. Ул инде менә безнең театрда берничә Аяз абыйның әсәрен алып, шундый спектакль чыгарды. Аннары авылга кайтып кешеләр белән сөйләшеп, менә Хош авылым авыл хыялын чыгарды. Инде менә тагы ул бит инде все-таки повестьны алып, шуннан үзе пьеса ясап, шуны чыгару, монда барбыр гыйбрәт күрсәтә ул. Менә яшьләргә жол, картларга хөрмәт. Алайда менә минем һаман үземнең фикеремне җиткерәсем килә сезгә бу очракта. Менә шундый буынны фикерләвен үзгәртеп булыр микән? Соңга калмадык микән дип әйтүем. Хәзер бөтенләй бара теге сәясәттә дә, җәмгыятебездә дә без дөрес юлдан китмәгәнбез икән. Без теге табынганбыз икән ялган ниләргә, яхшыга, бөтен нәрсәне тормышка кайтарып калдырганбыз. Без икенче юлдан китәргә тиеш дип. Бу шулай ук рәшә булып калмасмы? Калмас, Алла бирсә, калмас. Монда бит инде татар халык мәкале күрше тавы һәр вакыт күркә булып күрендәйме? Без барыбер безнең начальство дип, булар мине сүгәрләр инде. Барды, кайтты, күрделәр дә, булай эшлек, тегеләй эшлек. Әлбит алай, булай эшлек, тегеләй эшлек кенә булмый. Аны үзенең мөхитеңә яраклаштырырга кирәк. Әйтик инде безнең белем бирү системасы начар булган. Ничек начар булган? Мин Тимер Шәрипов нинди җирдә укып чыккансың? Илштам Нургалиев кая укып чыккансың? Әсгать Сәфәров кая укып чыккансың? Шушы системада укып чыкканнар китерделәр дә тыктылар. Сингапурны безнең нигә кирәк? Хәзер инде әйдә, давай кире кайтыйк диләр. Бит алай булмый инде. Монда инде җимерүен малай да җимерә, төзәтүен атасы да төзәтә алмый. Ләкин һаман менә барабыз, Алла бирсә, барып чыгарбыз дим мин. Аннары бер нәрсә тагы монда килгәч инде әйтерләр, кичсәгез кичәрсез. Без хәзер эшләргә өйрәнмибез, бәйрәм итәргә өйрәндек. Көн саен бәйрәм. Без элек зал итә торган 8 март. Шул көндә жал итәбез дә, икенче көн эшкә чыгабыз. 23 февраль жал итәбез дә, икенче көн эшкә чыга. Монда, значит, ул җомга туры килде. Җомга, шимбә, якшәмбе жал итәбез монда. Тегендә эшкә барасы да килмәй аннан соң. Мосын ялгыйбыз, мосын. Мосын ялгыйбыз. 9-10 көн. Яңа җылда жал итәбез, элек алай түгел ул. Ярый инде хәзер инде менә тагы чыгаралар 31-ндә жал итәргә кирәк ди. Латны жал иттек ди 31-е, анда бит 8-нә кадәр. Кеше нишләргә тиеш? Монда эшмәс yerеңнән эшә башлыйсың, монысы инде начар сүз. Эшсезлеккә өйрәнеп бетә, жалкаулыкка өйрәнә. Аның чыкканы әлбәттә жал итәргә дә чыга, мин риза, ләкин аның кадәр үк булырга тиеш түгел. Бу минем фикерем. Ачуланмасыннар, мин үз фикеремне монда килгәч әйттем. Син инде һаман Әсгать абый дип сорыйсың. Менә Алла бирсә кайтырбыз дип мин уйлыйм. Кешеләр әзрәк уйларлар. Булай бит инде булмый бу. Безәле кая барабыз дигән сорау булырга тиешме? Кешеләр әйтер, өлкәннәр инде гел әйтә. Алар инде канәгать әйтик, ипишет булгач, әби бабайлары безнең әзрәк артты да, бездә хат яшибез ди, рәхмәт ди, тегесе монысы ди. Әле кичә генә телевизордан күрсәттеләр, Арча районында бер әби үзеннән 100 мең акча биреп күпер салдырган, әйме? Ул авылда 300-дән меңнән артык кеше тора. Ул әби инде 87 яшендә, ул әбидән аны күрсәтәләр, инде мактыйлар. Монда ниндидер нәрсә бар? Менә әби шулай эшләде, сез дә шулай эшләгез дип әйткәнче булалардыр. Бәлки, ләкин монда әзрәк уялырга кирәк. Ул авылга Утараты булдым ул, нинди авыл булгандыр, хәтерләй әйтә алмыйм. Аның яра күперен салганнар. Шул күпергә киләләр сукмак. Ул сукмакның инде берсе шулай телевизор төшергәндә күрәп китсен иде. Мин утырдым шулай дип. Минем хатын әйтә, нәрсә син тагы бар шәй итәсең? Сиңа әйтәм, минем күперен күрсәтәләр, тегендә сукмак. Менә җыгылам дип килә кеше. Телевизор килгән, күрәп атын шулай итеп. Битарафлык шуннан да ул тулы бер нигә әйләнде, кешенең күңел халәтенә әйләнде. Гүзәл ханым, яшь буын буларак сезнең фикерегезне ишетәсем килә. Менә бу Әсгать абыйның килешәсезме сез, килешмисезме? Шуннан да сез икенче мохиттә үттегез. Минем үз фикерем бар. Мин икенче буын кешесе, Әсгать абыйга караганда шулай бит. Менә мин үзем әни кеше. Шуңа күрә әни буларак та җавап бирәм. Иң беренче минемчә ул тәрбиядән килә, гаиләдән килә. Менә
әни кеше, әти кеше үзенең баласына тәрбиясен бирә алмый, әгәр дә үзе тәрбияле булмаса. Без бит инде барыбер гыйбрәт дибез театрны. Шуңа күрә без иң беренче чиратта әтине, әнине тәрбияләргә тиеш. Менә шул вакытта гына алар үзләренең балаларына ниндидер тәрбия бирә алачаклары, ниндидер гыйбрәт алып үзләренә. Шуңа күрә барыбер без менә шул тәрбия бирәбез иң беренче чиратта. Барыбер ул ничек кенә булмасын, заманы үзгәрсен, кешеләр үзгәрсен, ничектер мөхит кинчерәк булсын, ләкин барыбер кеше үзе өчен нәрсәдер алып китәчәк. Оясында күргәнен эшләячәк барыбер. Үзел дөрес әйтә, театрга килгәч, ул барыбер спектакльне карап үзе өчен ниндидер фикер туачак, аның үзе өчен ниндидер ул азык алып, рухи азык алып кайтып барыбер менә. Шуннан да шулай 10 еллар дәвамында булган әйберне бер спектакль белән яки бер әсәр белән генә үзгәртеп булса, аны шулай тиз генә үзгәртеп җырлый, димме? Ләкин менә бу заманында моннан 25 ел элек Мирхан бейнең үзеннән сораганнар. Сезнең иң озак яшәр шикелле әсәрегез нинди булыр дип сораганнар үзеннән, исән чакта. Һәм ул иң беренче чиратта рәшәне әйткән. Димәк, ул үзе дә бер гасырга якын яшәгән кеше нинди кыйммәтләрнең үзгәрәсен, нинди кыйммәтләрнең үзгәрмәячәген белгәндер дип уйлар икән. Шулай инде. Алга таба карап яшәгән ул нәрсәнең нәрсә икәнен дә күргән. Нәрсәнең каласын, нәрсәнең бетәсен белгәндер ул. Шуңа күрә чыннан да сезнең дә менә бу авыр тормышыгыз, авыр хезмәтегездә алга таба да уңышлар насыйп булсын иде. Театр безнең һәр вакытта да безне нәрсә эшләргә, кая барырга, нишлибез дигән сорауга җавапны ул әлбәттә алдан бирә торган. Урын ул алга таба да шулай булып калсын иде. Шулай булсын. Гыйбрәтләрне үз тормышыбыз мисал аша түгел, театр сәхнәсендәге геройлар мисалыннан чыгып кына алырга язсын дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик.